Исәнмесез, эфирда атна яңалыклары тапшыруы. Узган атна мөһим вакыйгалары белән мин Лина Хәсәншин таныштырачакмын. Кванториумда шәһәр төзелеше советының икенче утырышы узды. Анда Татарстан Республикасы төзелеш архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министры урынбасары Владимир Кудряшов, район башлыгы Тимур Нугуманов һәм шәһәр төзелеше советы әгъзалары калабызны төзекләндерүгә кагылышлы сорауларны күтәрделәр. Сегодня работа будет несколько построена другим образом. Практически все представленные объекты требуют так или иначе принятия некого решения. Беренче блокта Зарипов урамында урнашкан Татарстанның кече нефть компаниясының офис бинасы һәм Аминов урамында урнашкан офис бинасы каралды. Моннан тыш Радишев урамында урнашкан гаражны тиз туклану нуктасына әйләндерү мәсьәләсе дә хәл ителде. Магазин продовольственного назначения. Второй этаж продукции, тоже магазин продуктов непродовольственного назначения. Коллегиаль карар белән 3 проектта эшләп бетерү өчен җибәрелде. Шелтәләр автомобиль кую урыннары саны, җылылык белән тәэмин итү мәсьәләсен карау, якын-тирә территорияләр шикләрендәге территорияләрне төзекләндерү, керү-чыгу буенча төгәллекләр кертүгә кагылды. Насчет вывесок, мы стеллы вообще стараемся в городе не ставить, потому что стеллы плохая практика, коллеги. Это время пройдет, а эта ерунда будет стоять. То есть, если по факту. Тем более это же не какой-то огромный торговый центр, где нужна стелла со вменяемыми вывесками постоянно. Вот здесь коммерческая эксплуатация как будто не до конца проработана. И вопрос, конечно, проезда. Торак блогында Риза Фәхреддин урамы 19 адресы буенча күп фатирлы йорт, Монтажный урамындагы Ривьера Лайф торак комплексы һәм Объездная урамындагы яңа микрорайон төзелешен карадылар. Вот этот первый дом сегодня начало строительство этого дома. Дом разной этажности. Төзелеш компанияләре вәкилләре торак комплекслар, аларның билгеләнешләре һәм хәзерге вакытта үз объектлары буенча башкарылган эшләр турында җентекләп сөйләделәр. Соңыннан Әклим Мөхәммәтҗанов урамы буенча автомобиль юлын төзү мәсьәләсе каралды. Киләсе шәһәр төзелеше советы утырышы 3нче кварталда узачак. Россия хатын-кызлар берлеге махсус операциядә катнашучы Россия хәрбиләренә бүләкләр җыю акциясын игълан итте. Әлеге акциягә битараф булмаган әлмәтлеләр дә актив кушылды. Тулырак Фирая Юнусова сюжетында. Әлмәт хатын-кызлар бүлеге җитәкчелегендә шәһәр халкыннан, студентлардан һәм гомумән битараф булмаган барлык халыктан җыелган гуманитар ярдәм тәм-том гына түгел, барлык кирәк-ярак, кием-салым һәм балаларның кул эшләреннән дә шушындый күргәзмәләр ясалган. Бу инде Украинада хезмәт иткән һәм гомумән Украинада яшәүче халык өчен матди ярдәм булып бара. Беренчел кирәк-яраклар һәм азык-төлек 31 марттан 3 апрельгә кадәр иртәнге 8дән кичке 5кә кадәр Единая Россия бүлегендә кабул ителде. Акциядә теләгән һәркем катнаша алды. Әлмәт муниципаль районыннан иртәгә Казанга 300дән артык посылка китәр дип шандырабыз, инде өметләнеп торабыз. Һәм киләчәктә менә бу акцияны әле белми калганнар, кемдер өлгерә алмый калган, җитешми калган әлмәтлеләр дә бардыр, райондашларыбыз бардыр. Менә андыйлар булса инде, әле бу акция дәвам итә, киләчәктә дә. Шуңа күрә Әлмәт муниципаль район башкарма комитетына шулай Единая Россия бүлегенә мөрәҗәгать итә алалар. Тартмалар Украинада хезмәт итүчеләр өчен дә, анда яшәүче халык өчен аерым әзерләнде. Без менә шушы сугышларга, Украина сугышында сугышларга ярдәм акциясына актив кушылдык. Әлмәт хатын-кызлар оешмасы да шушы акцияны без башта Россия битенә күтәреп чыктан, аннары Татарстан и шушы акцияга без дә кушылдык. Безнең үзебезнең шушы хатын-кызлар җәмгыяте әгъзалары ның да ярдәме бик зур булды и безнең чакыруга шәһәребезнең бик күп кешеләре катнашты. Шикәр, он, азык-төлек һәм башка бик күп кирәк-яракны шәһәр эшмәкәрләре, калабыз халкы, студентлар әзерләде. Мәктәп балалары да үзләренең өлешен кертте. Сугышта катнашучыларга ярдәм акциясына бөтен Әлмәт муниципаль районы, шулай ук шәһәрдәшләребез, райондашларыбыз, җитәкчеләр, предпринимательләр, укытучылар, балалар бакчалары, бөтен халык, битараф булмаган бөтен Әлмәт халкы бу акцияга катнашты. Бу чарада бик зур рәхмәт аларга. Аларның ярдәмләре бүгенге көндә бик мөһим. Барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Җыелган гуманитар ярдәм машиналарга төялеп Казанга озатылды. Аннан башка шәһәрләрдән җыелган ярдәм белән ул адресатларына китәчәк.
Әлмәттә булачак коткаручыларны әзерләделәр. Коткаручы янәшәдә исемле илкүләм проект кысаларында теләге булган һәр әлмәтле махсус әзерлек курслары уза алды. Бу Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән мөмкин булды. Әзерлек курсларының чираттагысын безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Рәдифә Ногманова тулырак. Сломаны ребра, вы схватили, ребра могли куда-то вонзиться. Поэтому здесь очень аккуратно. Алина Камалова бирегә йөрәге кушуы буенча килгән. Үзе педагог-психолог, калабызның гомум белем бирү мәктәпләренең берсендә эшли. Беренчел ярдәм күрсәтүне никадәр күбрәк кеше белә икән, шул кадәр яхшырак, дип саный ул. Күптән шундый теләк бар иде, төрле хәлләрдә булабыз. Алла сакласын, һәркем белән булырга мөмкин. Якыннарыма яки инде урамда ярдәм кирәк кешеләргә ярдәм итү тарафыннан шундый теләгем бар иде күптән. Шуңа күрә сөйнә килдем, язылдым. Ясалма сулыш ясарга өйрәттеләр һәм кул ярдәмендә йөрәккә массаж ясау. Бу инде реанимация ярдәме күрсәтү дип беренчел ярдәм дип аңлаттылар безгә. Алина кебекләр биредә 20ләп. Кемдер критик ситуациядә югалып калмаска өйрәнү өчен, кемдер үзендә башкаларга ярдәм итү көчен тойганга килгән. 20 сәгатьлек уку барышында теләге булганнарга йөрәк туктаганда аны эшләтеп җибәрер өчен мөһим күнекмәләргә өйрәтәләр. Әлбәттә, аңа кадәр аңсыз кешенең төс кыяфәтеннән карап, сулышы барлыгы юклыгын тоя белү дә зарур. Коткаручылар янәшә оешмасына әлеге манекеннарны аларга Татнефть хәйрия фонды ярдәм иткән. Алар 8 Шушы 8 манекен ярдәмендә бүген Әлмәт һәм Татарстан территориясендә 310 кеше беренче ярдәмне күрсәтергә өйрәнүләр узган. Заманча манекеннар ярдәмендә йөрәккә массаж ясый белү өчен коткаручылар килгәнче вакытны бушка уздырмаска ярдәм итә, ди оештыручылар. У этих манекенов есть так называемая обратная связь, то есть это специальное Бу приложение. манекеннарның кире элемтәсе бар. Коткаручы нинди эшлектә, нинди тирәнлектә басып күкрәк читлеген массажлый булдырамы юкмы икәнен әйтеп тора. Балалар манекены да бар. Алар да шундый ук функцияле. Шуңа өстәп әле балалар манекенында тын юлына тагылган чит предметларны алырга да өйрәтәбез. Самое плюс на младенцах мы еще отрабатываем извлечение народных тел. Коткаручы янәшәдә берләшмәсе ул теләсә кайсы мизгелдә беренче ярдәм күрсәтергә әзер булган кешеләрне берләштерә. Аның кысаларында узган елның декабреннән башлап калабызда инде 5нче тапкыр укыту курслары оештырыла. Очень часто это просто психологическая поддержка, потому что кто-то упал, стукнулся, заболело сердце, человека можно просто поддержать. Еш кына ашыгыч ярдәм бригадасы килеп җиткәнче кеше белән янәшә булу да җитеп тора. Моннан тыш безнең курсларны узып проектка кушылучылар күп санлы халык катнашында уза торган чараларда да кизү торалар. Ярдәм кирәк булган очракта алар моңа әзер. Например, у нас ребята дежурят на каких-то мероприятиях больших, массовых, оказывая первую помощь тем, кто там участвует. Коткаручы янәшәдә проекты ул әле шундый курслар узугына дигән сүз түгел, бүген илдә теләге булган һәркем кәрәзе телефонында свидетель кушымтасын урнаштыра ала. Аның ярдәмендә башкаларга ярдәм күрсәтергә дә, үзеңә дә кризислы очракта башкаларның ярдәменә өмет итәргә була. Әлеге кушымта 2 километр радиуста эшли. Бу чын коткаручылар килеп җиткәнче кулдан килгән ярдәмне күрсәтергә, шул сәбәпле коткару кирәк булган кешенең иң мөһим минутларын югалтмаска ярдәм итәчәк. Частота такая же. Төбәгебездә лаеклы дан казанучы Сандугач Сайрар Илем фестиваленең гала концерты узды. Ул бу ел 25нче кабат уздырылды. Әлмәт иҗтимагый үзәгенә фестивальнең гран-при ияләре, Татнефть хәйрия фонды стипендиатлары, аларның укытучылары һәм әти-әниләре җыелган иде. Сәхнәдә узган зур концерт 25 еллык иҗатка лаеклы нокта да, аның киләчәгенә яңа максатлар да дигән сүз. Сандугач Сайрар Илем фестивале 50 меңнән артык бала, яшүсмер һәм яшьләрне берләштерә. 25 ел эшләү дәверендә ул илебезгә меңәрләгән якты йолдызларны ачты. Дайте мне передохнуть немножко, я с такой летела высоты. Биючеләр, җырчылар, нәфис сүз осталары, күп санлы музыка ойын коралларында уйнаучы балалар һәм яшьләр Әлмәт иҗтимагый үзәге сәхнәсендә бу көнне иҗади энергия тулып ташыды. Сәхнәдә Татнефть компаниясе генераль директоры урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев моннан 25 ел элек хәйр фатихасын биреп олы юлга озаткан олуг компания бүген дә иҗатчылар белән бер дулкында. Ул төбәгебездә булачак нефтьчеләрне матурлык тоеп үсәргә ярдәм итә диде ул үз чыгышында. Ул чорда Рухият фонды бүген Татнефть хәйрия фонды программасы булып үз эшен дәвам итә. Аның элеккеге җитәкчесе Сандугач Сайрар Илем фестиваленә нигез салучы Илсөяр Хәйруллинага да бүгенге фестивальнең генә түгел, Рухият программасының күп санлы башка иҗади проектларын тормышка ашыру белән янып яшәүче Флора Шәһәдиновага да Татнефть компаниясе генераль директорының рәхмәте тапшырылды. Республики Татарстан.
Сәхнә түрендә 25-нче Сандугач Сайрар Илем фестиваленең номинацияләрендә Гран-при откан җиңүчеләр: Бәхет бию төркеме Владислав Виноградов, Ульяна Девяткина, фристайл студиясе Мериданс, халык бию төркеме Әлмәт музыка көллиятенең эстрада джаз ансамбле. Әлбәттә инде бу көнне сәхнәдә яңгыраган иң матур чыгышлар да үз эшенең осталары булып танылган балалар һәм яшьләрдән бүләк. Сәхнәнең энергетикасы бик көчле иде, Аллага шөкер. 4 ел көттем бу җиңүне диярлек булсам. Соңгы ел бием, шуның өчен минем өчен бу елны Гран-прига лаек булу үзем өчен мөһимле иде. Сандугач Сайрар Илем фестивале 1997 елдан бирле 17 номинациядә оештырыла. Анда республиканың нефт төбәге талантлары иҗади осталыкта ярыша. Илебез өчен икътисады кыен булган елларда нигез салынып та үз йөзен югалтмаган бу мактаулы фестивальнең күркәм традицияләренең шул дәвр яшәп килүе, матурлык һәм шәфкатьлелек таралуга зур өлеше, диде үз чыгышында Татнефть хәйрия фонды директоры Ринат Мамин. Ул иҗатта үсүче, аны үз һөнәрләре итеп сайлаган студентларга хәйрия фондының стипендияләрен дә тапшырды. Быел әлеге ярдәмгә төбәгебезнең һөнәри уку йортларыннан 10 студент лаек дип табылды. Араларында өчесе Фәрит Яруллин исемендәге музыка көллияте студентлары. Мин бик шатман. Укытучыларга 3нче музыкаль мәктәбеннән, музыкаль колледждан бик зур рәхмәт һәм Татнефтька. Мин бик шат шул наградага. Бик күп еллар моңа бардым һәм менә оттым. Колотееву Ольга Григорьевна, я хочу ее очень сильно поблагодарить. То, что она взялась за меня. Вообще, она вот меня направила на этот путь. Я сейчас вот на этой сцене нахожусь, ее хочу поблагодарить. Еще хочу поблагодарить свою учительницу из колледжа уже, Кушпиту Марию Андреевну. Вот, она тоже очень много мне дает, очень отзывается постоянно постоянно мы с ней на одной волне. Мирас спорт сауыктыру комплексында 3нче яшь исемле 12нче спартакиада кысаларында йөзү буенча ярышлар узды. 100дән артык сәламәтлеген кайгыртып яшәүче актив тормышлы әлмәтләрнең спорт бәйрәмендә безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. 20 оешмадан килгән 100дән артык пенсионер сәламәтлекне ныгыта, кәефне күтәрә торган ярышка җыелды. Катнашучыларның яшьләре төрле. Күңелендә гел 18 булган иң яшь катнашучыга 55. Йөзү барлык мускуллар һәм сеңгерләр өчен дә файдалы. Бөтен организмга тигез йөкләнеш булу авырлык бирми ди оештыручылар. Всегда радостно участвовать в соревнованиях. Это всегда драйв. Хочется занять какое-то призовое место. Әсхат Әхмәтшин салкын суда йөзеп чыныккан кеше. 25 ел дәвамында ул һәр көн бәкегә чума. Үзен профессиональ йөзүче дип санамый. Бары да алда әле ди. Тем не менее, каждый раз стараюсь. То есть плавание же это один из самых полезных видов физической культуры. Һәр чак тырышам. Йөзү иң файдалы физик культураларның берсе бит. Йөзү һәм техника минем әллә ни түгел. Өйрәнәм генә әле. Мин 65 кенә йөзәм һәм йөзәчәкмен. Бөтенегезгә дә шуны телим. Яхшы ярышлар, матур физик культура сарае шәп. Прекрасные соревнования, прекрасный дворец физической культуры. Здорово. Спартакиададан тышта калабыз пенсионерлары спорт белән актив шөгыльләнә. Бүген лаеклы ялдагы әлмәтләр өчен мираста барлык хезмәтләргә максималь 50% ташлама бар. Киләчәктә 50гә якын пенсионер бушлай йөрерлек проект булдыру өстеннән эшлиләр. Вообще работа пенсионеров и людей пожилого возраста в Мирасе ведется давно, с самого открытия и по сей день. Пенсионерлар һәм өлкән яшьтәге кешеләр белән мираста спорт комплекс ачылганнан бирле бүгенгәчә бара. Алар йөзүдән тыш тернәкләндерү хезмәтләре белән куллана. Актив узын гомер үзәгендә һәм акваэробика белән шөгыльләнә алалар. 55 яшьтән узган кешеләр өчен аквафитнес юнәлеше бар. Пенсионерлар өчен күрсәтелә торган хезмәт күп төрле. Стель теннисы, тренажер залы. Разнообразие услуг предоставлено в нашем Мирасе. То есть это и настольный теннис, и тренажерный зал. Калабызның ветераннар советы рәисе Владимир Яшанин сүзләренчә, үзеңне физик яктан формада тоту һәм актив узын гомер белән яшәү өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. В это время говорим огромное спасибо нефтяникам за создание вот таких. Өлкән яшьтәге кешеләр өчен шундый шәп шартлар булдырылган өчен нефтчеләргә зур рәхмәт әйтәбез. Узын гомер белән яшәү ул ветераннарның озак яшәве. Мы говорим о долголетии, это и есть долголетие для ветеранов. Мөмкинлекләр бар икән, файдаланырга, үз сәламәтлегеңне кайгыртып яшәргә кирәк. Әлмәтнең өлкән буыны моның ачык мисалы.
20 апрельдә 18 сәгатьтә Әлмәт Татар дәүләт драма театрында композитор Рәис Нәгыймов һәм шагыйрь Нур Әхмәдиев истәлегенә багышланган «Без икебез бер җыр языйк әле» дип исемләнгән әдәби музыкаль кичә узачак. Чарада Асаф Вәлиев, Фәрида Алсу дуэты, Валентина һәм Илфат Исламовлар, Инсаф Исламов, Рәйлә Маннанов, Роберт Андреев, Әлмәт драма театры артистлары, Нәгыймов исемендәге беренче музыка мәктәбе укучылары, яшьлек вокаль-инструменталь ансамбль катнаша. Керү чакыру билетлары буенча, чакыру билетлары кассада. Әлегә шулар, мин Динә Хәсәншина һәм монтаж операторы Ленар Корбанов сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.